Может, вы чувствовали какой-то запах в районе вашем? Ну да, бывало. Ну, канализации бывало. Ну, в основном птицефабрики пахнут. Бірінші тапқыр іштемсіздер. Запахи от канализации в вашем районе? Бывает, но очень-очень редко. Менә шулай кемнедер борчыган мәсьәлә турында башкалар ишетмәгәндә. Соңгы арада Питрәштә социалистка зарланучылар барлыкка килде. Сәбәбен искергән биологик чистарту корылмаларыннан күрделәр. Тиздән Питрәшлеләрне бу проблема борчымаячак диләр. Районда яңа биологик чистарту корылмасын төзи башлаганнар. Работы начались 15 мая. Эшне 15 майда башладык. Чистарту корылмалары жер астында урнашачак. Хәзер монолит эшләренә әзерләнәбез. Берничә оешма безгә хезмәт куя. Бераздан соң тиешле техника урнаштырылачак. Бу корылмада чистартылган су Идел елгасына ага. Яңа объект шуңа күрә дә экология ил күләм проектының Идел елгасын чистарту федераль программасы буенча төзелә. Ул замана таләпләренә туры киләчәк. Социалистә чыгармаячак ди төзүчеләр. Питрәштә биологик чистарту корылмалары моннан 50 ел элек төзелгән булган. Хәзер инде алар шактый искергән. Яңа корылмаларны исә аның янында гына төзиләр. Монсының көче көненә 1200 куб метр булачак. Яңа биологик чистарту корылмасы Питрәштең үзендә генә түгел, Кащак авылында да төзелә. Түзу үшін район центрда бюджеты составляет 184 миллиона. Кощак очистительное сооружение 53 миллион. Быелга. Әйткәнем раньше ол переходящий. Аны бүтән финансирование икенче елга также продолжаться будет. Узган ел Татарстанда Идел елгасын чистарту федераль программасы буенча 8 объект төзелгән иде. В рамках федерального проекта Әлеге федераль программа кысаларында быел Питрәш районынан кала Яшелүзән һәм Минзәлә районнарында биологик чистарту корылмалары төзеләчәк. Моннан тыш Алабугадагы көнкүреш һәм сәнәгать агым суларын чистарту корылмаларын яңартачакбыз. Питрәштәге төзелеш бу елның азагына, Кащак авылында исә 2021 елда төгәлләнер дип көтелә. Питрәш районыннан Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.